Исен Мусыз Турдан Тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадырдинова бүгін программада. Жылык үшін түлемеушілер білен терминатор күреші. Ол кішіде түгел, әсберде түгел, ол заглушка. Жылык сезонына әзірлік турында. Фейрусе Мәжитова. Шүп яндыру заводына қоршылар, хәм ризолар. Фикірлер нәрсе білен негізлейлер. Есть страны без сжигания вообще. Есть страны даже, а которые... А чем это отличается от 100% не бывает и без сжигания вообще? Ток-шоудағы әңгімені Гүзел Әлімова тыңлады. Футбол бойынша дүния чемпионатына бір ай қалып барам. Рахима ТГС, добро пожаловать, welcome, willkommen. Қазан келген қунақларына нелер білен шоқ қаттырашақ. Туристик маршрутлар турында Ләйсән Сабирова. Говорим телевидение бағышлаған шәхес. Так и думал, что столько и проработаю. Просто телевидение затягивает. Телевидение легендасы Николай Фишбейн, ТНВ нишек лайықлы ялға затты. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Коммуналь хизметлер үшін төлемеушілерінің бұрышы Татарстанда 1 миллиардқа жеткен олар бен хазір терминатор күрешешек. Бұ канализацияны тұмалаушы мақсус жайланма. Экспериментіні бұйыл зәйде ұздырашақлар. Бұрышталарға қорамастан жылылық беруші ұйышмалар келесі сезонға әзірлене башлаған енді. Әйтек башқалада қойнар суны үзділері графиктан сынға қолған ұшырақларда бар. Темыны Фәйрүзе Мәжитова дәвам етеді. Жылылық білен қойнар су үшін татарстанларының әжеті 1 миллиардқа жеткен. Узған елбілі шауыштырғанда бұл 20%-қа ортығырақ. Бұл қышаға яңа бақшалар, мәктәплер түсіп болдыр еді. Хызмет көрсетуші ұйышмалар бұрышылар білен түрліше күреші. Әйтік яңа ұсылларының бірсі терминатор. Ол кішіде түгел, әсберде түгел, ол заглушка. Мұны біз ойлап тапқан нәрсе түгел. Мұны кірту үшін біз управляющий компания ТСЖ-лер білен башта текшіреміз. Кім төлемей? Қайбір кішілер өзінің аның Мерседесі де бар, КамАЗы да бар, ләкен енді сол жылылық білен қойнарсыны төлер үшін бірінші қалып болмайды. Терминаторларына сирек қолланалар. Ел бойына 15 тапқыр. Төлемеуші юридик затларына да төлету ұсылын тапқанлар. Кредит ұйышмалары оша. Бюро кредитный история деген организация бар. Шунда оларын тілемегенін білдіребіз де, оларына кредит алуға шиклеу кіртебіз. Бұрышылар білен күрешінің ниндегіне ұсылы йоқ. Әйтек Түбен Камада шығыр юллары білен қолықны уақытында түлерге үндейлер. Заплати свои долги и вари. Самарада тоғында үзіншелікли олым тапқанар. Бұрышыларының юрты қоршына мінеш ұшынды 3 тонналы темір кетіріп ұтырталар. Яңа олымнар Татарстанда да нәтиже бере. Юридик затлардан 65 миллионның 40-ын тез орада жиғанар. Бұрышыларының есепке олмағанда бұ сезон зур аварийлерсіз ұзған. Әзір түп мақсат қышқа әзірләні. Бұ жылы соны бітіру хәм тұрбаларының нықлығын текшіру. Графиктан соңға қалған ұшырақларда бар. Бұ қиын участоклар нықватылған орынларда ремонт 14 күнге қадар созыла башқарма комитет білен келешіп ішіліне 21 күн ішінде біз бұл ішілеріні башқарып шығарға тиеш. Қозандағы жылылық шілтерлерінің 60%-ы 25 жыл әлік солынған. Ремонтламыша болмай. Қозанның түп магистраллерінде ремонт ішілері 10 июнге тәмімланырға тиеш. Ішілеріні футбол бойынша чемпионат ашықтыра. Әр айонларда чемпионат юк, шуңа көрі жылылық сезонына олар жай бойы әзірлен ала. Ең мұхимы сентябрге түгелілерге. Фәйрүзе Мәжитова, Марат Зайдуллин, Яңағасыр каналы. Асинова тересінде шуп яндыру заводын түзуге қоршылар хәм ризалар бірге жиылды. Ток шоуда қатнашу үшін. Оны бүгін КФУ-ның журналистика мәктәбінде уздырдылар. Шуп яндыру заводы эмоциялар хәм фактлар деген темаға әңгәмә құрырға активистлар, үші түркі мәғзәләрі, шәһәр жетекшілігі хәм завод тарафтарлары келген. Сағат ярымға созылған әңгәмәдә нинди фикерләр яңғырады? Хәбәршебез Гүзәл Әлімова тыңлады. Жильцов Салават Куперей хотел просто спросить, а вот они сами уже наладили этот, прости господи, раздельный сбор отходов. Сөзіне әлігі микрорайында яшаушыларын әзілеуден башладылар. Ток-шоуын алып баруша, олар шүпіне айырға тұтындылар мы деп қызықсына. Шынке активистлар күн көріш қолдықларын бары айырым контейнерларға жерға керек дей. Дело не в том, что жители смогут или не смогут. Эш бит халық шүпіне айырып жи алама, юк ма, ондағына түгіл. Біз бүгін жетекшілік тарафынан да мұңа ерші тілегін көрмейбіз. Испанияда кібі қолдықларының 30%-ын болса да айырға мүмкен бит. Келесі елінің ғынварынан башқалада қаты күн көрш қолдықларын жиы ойынша түбәк операторы үшілей башларға тиеш. Активистлар оңа шүпіні 5-6 контейнерға бүлдіртіп жидірту. Атышлы түгілділер. Можна переработать до 85%.
Шүпнің 85%-ын ішкертіп бұла. Бұ теория ғына түгіл, бор бетон дейлер. Келешекте башқаладан жиылған шүпні зур бір ішкерту комплексіна затырға планлаштыралар. Бұ қақта ток-шоуда Искендер Ғиниятулин жеткірді. Предполагает строительство на промплощадке мусоросжигательного завода. Шүп яндыру заводының сәнәғәт мейданында зур бір ішкерту комплексіда сапқа бастыру планлаштырыла. Қазаннан жиылған қалдықлар шунда ішкертілешек. Бұ бір-бірсіне бәйленген проектлар түгіл, икісін айрым финансылау қаралған. Шоуда шүп яндыру заводын тезу тарафдарлары да қатнашты. Олар бұл проектқа ризалашырға керекдей, финанс яқынысын қоялар. Бюджет исполкомы не резиновый. Қозан башқарма комитетінің бюджеті резин түгіл, хәр миллион есепті. Ә завод түзу 28 миллиард сумға түші. Әгер біз проектқа қоршы шықсақ, шүпке баташақ біз. 2026 жылларға қолдықларыны көмірге ұрын қалмай. Бүгін ток-шоуда түрлі фикірлер яңғырады, негіне болмасын, шүп яндыру заводын түзуге қадар жәмәғәт тыңлаулар озарға тиеш. Халықара экспертлар фикірі де есепке алынашақ. Зей ылғасында көпіле балықлар өлінің сәбәбі мәғлім болды. Суда марганец білен темірінің көлемі артқан. Мұндай хәл қор үрігеннен сұң еш көзетілі. Экологлар фикірінше балықлар өлі Зей шекер заудыннан шығарылған қолдықлар білен бәйлі түгіл. Мұндай шекленулерді социаль шеттерлерді язғанлар еді. Түбән қамының балық тұтушылары сұлықта балықларының көпіле өлінен зарланды. Узған ел Зей районында юл халекетіне юлыққан автобус хужасына шығарылған хүкім қорары өз күшінде қолды. Бүгін Татарстанның юғары суды мұңа қоғылышлы шиқайетіне қорады. Автобус ертушесі Александр Ижмуковның іш адвокаты хүкім қорары ғадыл түгіл, шынке дәлелер жетмей деп санайым. Шоңада судтан мұңаршы шығарылған жаза шарасын имшартуны сұрай. Мәккәме отырышында қотнашқан ғалимовлар керісінше қорардан қанағат түгіл. Автобус ертушені кіші өтірі мәддесі бойынша хүкім етерге керек дейлер. Суд хүкім қорарын өзгерішсіз қолдыра. Александр Ижмуков 4 ел ярым колонияда отырашақ. Есіңізге түсіреміз. Фажиға ұзған елінің 2-ші июлінде болған еді. Зәйі районында Самара Ижевск автобусы КамАЗ білен бәрілішті. Юл халекетінде 14 кіші халек бұла, 12 пассажир түрлі дәрежедегі тән жарақаттар алды. Мәрхәмәтлі кішілерден ердем кітелер Қозаның Бақы Юрманши урамында яшаушы Захировларының бар қиялы қызлары Мәликені ояққа бастыру. 6-шы яшы білен барушы Сабый Нашар іште бүтінлей сілешмей. Яшташларынан орта қолуға Дэнди Уокер синдромы сәбәпші, яғни кіші ми үсіші дүріс бармей. Әмі табиплар Мәликені ояққа бастырға үміт барды. Башқалар шекілі пластилиннан түрлі фигуралар әуелерге рәсім ясарға дайырата, әмі өз ештәшлерінен қолышы әлік бүтінлі ешітмәген мәлікеге 2015 жылда Санкт-Петербургта имплант құйғаш құлағы іште башлай, әмі 6-шы еш білен барушы қыз бүтінлі сүйләшмей, табиплар кіші ми үсіші дұрыс бармауын ашықлай. Ярты елдан ерәгіна операция ясадық та, мына анары енді операциядан соң бала сілкінмәді, аяқлары, қолары сілкінмәді дейеш формада. Мына ярты елдің баланы біз нөлден мінгізе башладық. Көп санлы тірнәкләндірулер дәуалау курсларда сана бітіргісіз, әмәліге нәтижесіз Мәликенің өз ешташларын қуып жету мүмкілігі бар деп шандыра табиплар. Мұның үшін аңа Қытайының Пихуа клиниксында үш аптаның дәуалау өтерге керек. Интеллект алға кетсін үшін үлгірмеген көзәнәкләріні көшіріп отыртуда шарт. Профессионал массажда ярдәм итешек деп білдірелер, ләкин Қытайда дәуалану узу үшін 2 миллион сумға яқын ақша керек. Қолық ярдәмі бік керек. Біз социальный сетлерде аштык инде сбор 205000 жийдык инде социализироваться итергә өчен менә шул реабилитацияга барсак бик әйбәт булар иде. Яхшылык эшләй дә суга сал, халык белмәсә балык белер ди татар халык мәкале. Захировлар киң күңелле мәрхәмәтле кешеләрдән ярдәм көтә. Ярдәм кулын сузарга теләүчеләр экраннарда күрсәтелгән банк картасы номерына акча күчерә ала. Руслан Хусудинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін бүтін дүниеда Халықара ғайлә күнін белгілеп өтәләр, аны Бірләшкән Милләтләр Ұйышмасы 1994 жылда игълан итә. Әлеге көн ғайләнең күп санлы проблемаларына игътибарны арттыру мөмкинлеге. Хәбәрчеләребез бүгін Қазан урамнарына чыкты һәм Қазанлылардан тату ғайләнең асылында нәрсә ятуын сорашты. Ғайлә ул иң беренче яраткан кешең була, балаларың була, әти-әниләрең исән-сау була, алар белән гел күрешеп тору. Ғайлә утыра. Хатын, ир, бала, мне шел, наверное, семейный. Бірге. Тормыш алып бару. Бұл нәрсе, бірлікте ешеу, балаларын тербелеу. Бұнуклар білен, бірге еру. Яқшы отношение, бір-бірсін құрмет етіп ешерге тешер. Бірге-бірге мотор етіп, шол
тормош итеп, тату гына тургаясын, менә шул бердәмлек гаилә була инде, зур гаилә, бәхетле гаилә була. Семья бу дөньяда самый выше дигән әйбер инде ул. Ул семьясыз яшәү түгел инде ул. Аны әйтеп бетергесез инде, аңлатып бетерә торган түгел инде ул. Гаилә ул миңа терек, гаилә миңа бик кирәк. Балаларым дип без ирем белән иртән уянабыз, шуларны сөйеп йокыга китәбез. Безнең телевидениенең зур гаиләсендә ул остаз да, киңәшче дә. Аның турында китаптан да, интернеттан да табып укып булмый. Үзе турында күп сөйләргә дә яратмыйм. Гәрчә заманында ул Литваның Шауляй шәһәреннән Казанга төсле телевидение алып кайткан һәм аны уңышлы эшләткән шәхес. Татарстанның атказанган элемтәшесе радиоэлектроника һәм телевидение легендасы хезмәттәшебез Николай Фишбейнга 71 яш тулды. Бүген безнең коллектив аны лаеклы ялга затты. Телевидениенең тынгысыз җаны турында алдагы репортаж. Прошло уже 14 лет с того момента, как мы заказали эту машину. Аның тәҗрибәсенә Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә таяналар. Николай Фишбейн ТНВ-дә эшләүче менә бу күчмә телевидение станциясендә җирле телеканалларның техник базасында булдырган шәхес. Аңа 71 яш һәм шуларның 50 елын ул телевидениегә башлады. Честно говоря, я так и думал, что столько и проработаю. Просто телевидение затягивает, это, наверное, вы тоже понимаете, да? Во-первых, вот это общение с людьми, работа с людьми. Это все интересно очень. Ул радиоэлектроника белгечлеге буенча югары оку йортын бетреп, Литваның Шауляй шәһәрендә телевидение серенә төшенә. 1979 елда Фишбейн тесле телевидениене Казанга алып килә, дәүләт телевидениесенең махсус чакыруы буенча. 80-нче еллардагы күчмә телевизион станцияны Магнолия дип атаганнар, ул Шулаев Николай Фишбейнның техник җимеше. Аның белән Мәскәүдәге Спартакиада уеннарында 80-нче елгы Олимпиадында чөрәләр. Это для любого, ну, слово счастьем нельзя назвать, но это очень интересный опыт. Очень, во всем. 524, 525 есть? Алар инде 40 елла бергә элемтә булдыра. Хезмәттәше Тәлгат Сабитов Фишбейнның иң якын дусты да. Якынында подчиненныйлар бар, инженерлар бар, механиклар булса да, кабельдә тотып үзе аны торта иде. Балык сөягә Фишбейн фамилиясе шулай тәрҗемә ителә. Шуңа дырма үз һөнәрендә судагы балык сыман йөзә. Коллективны да сөяк кебек каты тота диләр. Һәрбер сүзенә колак салалар. ПТС аша ТНВ видеоматериалларны дөньяның теләсә кайсы урнына җибәрә ала. Николай Фишбейн командасы шул рәвешле Рубин белән Барселона матчын Испаниягә илтеп җиткерә. Футбол буенча дөнья чемпионатында да эшләячәк әлеге техника, әмма хәзер инде Фишбейнсыз. Вот так вставлялось. Это бобина. Аның укучылары бихисап Сергей Петров, Николай Фишбейн белән эшләп ТНВ-ның баш инженеры була. Я благодарен судьбе, что в этот момент зашел Николай Львович. Мин аны очратканга язмышыма рәхмәтлемен. Университеттан килгәч, ул мине күчмә телевизион станцияга алып кереп, монда син камера белән дә, техника белән дә, кешеләр белән дә эшләргә өйрәнәчәксең, диде. Тяну нужна практика, но закончил ты институт, ты что, стал специалистом от этого? Помню, когда пришел на завод, и мы там все начинали. Ә заводта тагын да катлаулырак авыр техника аны киләү генә түгел, серияле җитештерүгә дә куярга кирәк. Мондый легендар шәхеснең безнең телеканалда гына 39 ел эшләве бәяләп бетергесез. Фантастический человек. Сейчас таких уже практически не осталось, потому что только такие люди могут на включенную антенну идти и поправлять там, ремонтировать при включенной антенне. Надо было, и они полезли, сделали все, и к назначенному времени у нас эфир состоялся. Хезмәттәшләренең ихлас рәхмәте легендар шәхес өчен иң зур бүләктер. Николай Фишбейн әле тик ятырга ашыкмый. Бакчачылык ширкәте белән идарәчелек итәргә алынган. Бакчада эш күп ди. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Куаклардан алып, шешекле футболчыларга кадәр. Шәһәр урамнарына бер 10 көннән чыгабыз утыртырга. Дөнья чемпионатына Казанны ничек яшелләндермәкчеләр Айза Шаймарданова белеште. Әйдә ТНВ-га конкурсының җиңүчеләре билгеле. ТНВ-дан син җиңдең дип шалтыраткач, чыннан да еларга да белмәдем, көлергә дә белмәдем, үзендә башта ышанмадым. Югары журналистика мәктәбендә бушлай уку мөмкинлегенә кемнәр ия булды? Гөлнәс Сәйфетдинова шул хакта.
Бүгін Рүстем Мүнханов Саратовта иде, мында Россияның Куркынышсызлық Совет рәйсі Николай Патрушев һәм Иделбуй округындағы вәкәләтле вәкил Михаил Бабич катнашында күшмә отырыш узды. Шырашуда сүз яшьләрнең радикаль агымнарга кушылуын булдырмау, наркотиклар әйләнешенә каршы тору алымнары хакында бара. Төрле оешма министрлыклар арасында хезмәттәшлек ысулларын камилләштерергә кирәк, ди Николай Патрушев. Моннан тыш хезмәткәрләрне әзерләү өчен дә көчәйтәсе бар. Яшьләр күп мәгълүматны интернеттан алган заманда профилактика өчен дәүләт программасы кирәк, ди Михаил Бабич. Маңарчы бір кім көз алдына кетірмеген зұрлықтағы шек-шек, томғалы жәймә һәм FIFA салаты. Футбол бойынша дүния чемпионаты қунақларын Қазан шоқ қаттырға есәпле. Бұл шырда бізді 200 мінгіліп турист келуін күтелер, оларға Қазаннан қала республиканың Бұлғар, Зия кібік милли мирас объектларында да өзіншәлікті тамаша әзірлейлер. Қойда хәрби кейімнен футбол ойнарға мүмкін болашы, һәм виртуаль Қазан шынынан нелерден ойырласың. Лейсен Сабирова чемпионатқа қадар бір ой қала туристлар үшін күштенешлерін барлап шықты. Рахим ЭТГС, добро пожаловать, welcome, willkommen, надевайте ваши костюмы, китык, поехали, карета подана. Карета футбол бойынша дүния чемпионатының туристик трендлары шоғылышы бірі де милли колоритта, тарихта, шахар бойынша саяхатта бар. Людям хочется чего-то нового, чего-то свежего, чего они не встречали раньше. Яңа тәсирләрне Қазанға килгән һәркем табаша. Қазан Кремлендә берничә музей төпләнәчәк: Третьяков, Эрмитаж, этнографик һәм дәүләт тарих музейлары. Ә шәһәр буйлап театраль экскурсиялар ачыла. Татарстан урамы буенча кунакларны ретро трамвай йөртәчәк. Җирле аш-су осталары да махсус футбол менюсы тәкъдим итәргә уйлый. Будем раздавать картонные версии этих же очков. Монда ук туристлар Қазан буенча виртуаль сәяхәткә китәчәк. 10 000 күзлек әзер. Туристларны Қазан ғайлә үзәге янында урнашкан фан зонада шок каттырырга уйлыйлар. Бирдә 1300 килограмм авырлыктагы шәк-шәк пешереләчәк. Ул Гиннес рекордлар китабына керергә дәгъва кыла. Шулай ук мундиальдә катнашучы ил гербларын сурәтләгән 150 метр озынлыктагы җәймә җәйләчәк. Татарстан белән танышу Қазан белән генә чикләнмәячәк, билгеле. Зия утравында әйтик, хәрби киемнән футбол уйнарга мөмкин булачак. Ә Болгарда тарих белән заманча технологияләр аша танышырга тәкъдим итәләр. У нас уже передвижение по музею-заповеднику. Тыюлык буенча электрокарларда йөреп була. Кем тели, җәяүдә узарга мөмкин. Туристлар Татарстаннан бай уй кичерешләр белән китсә, биредә 20 миллиард сумга кадәр керем алырга исәплиләр. По нашим предварительным оценкам мы ожидаем за этот период. Якынча исәпләүләр буенча Татарстанга кем дигәндә 200 меңләп турист килер дип фаразлыйбыз. Кунакларны Россиянең бүтән төбәкләреннән, чит илләрдән шул исәптән чемпионатта катнашучы ил вәкилләре килүен көтәбез. Шәһәрдә югалып калмаска волонтерлар ярдәм итәчәк. Аларны футбол тубы формасындагы махсус шатерларда күрергә мөмкин. Мәгълүматны 5 телдә бирергә әзерләр. Ләйсән Сабирова, Данил Филатов, Яңгысыр каналы. Без ял итәргә Қазанда кунаклар көтәбез, ә ялга үзләре җыенучылар өчен тагын бер яңалык. Бүген тантаналы төстә Кырымга илтүче күпер ачылды. Ул Россиядә иң озыны 19 километрга сузылган. Аны 2 ел элек төзи башлаганнар иде. Вакытыннан алда өлгерттеләр. Бүген күпер аша беренче машиналар узды. Шуларның берсе КамАЗ руле артында Россия президенты Владимир Путин да утырды. Ул юлның сыйфатын беренче булып бәяләде. Сейчас мы едем с вами по участку так называемому КАСА. Күпер Кырымга юлны бермә-бер кыскартты һәм уңайлы итте. Иң мөһиме машинада барганда иминлек коешын эләктергән отмагыз. Футбол яңалыкларына кайтыйк. Дөнья чемпионаты уеннарын Казанда Дмитрий Корчагин да яктыртып барачак. Физик мөмкинлеге шикле булса да, ул спортка тартыла. Спорт темаларына үз блогын алып бара, сәламәт яшәү рәвешен инде спортчылар белән интервьюлар уздыра. Чемпионатка өмитен инде Илдар Сафиуллин. Видеодагы әлеге мизгилләр Дмитрий Корчагин өчен онытылмаслык вакыйга. Ул Рубин клубының иң данлыклы футболчысы Гөк Денис Кара Дениздан интервью ала. 20 яшьлек егет өчен бу хәзер гадәти эш. Ә берничә ел элек футбол җанатары мондый очрашу турында хыяллана гына. Казанда узган уен вакытында илнең спорт министры Виталий Мутко Дмитрий Корчагин белән әңгәмә корганнан соң аңа футбол союзында эш тәкъдим итә. От такого предложения нельзя отказаться. В клубе Рубин меня... Рубин клубында мине бик актив жанатар буларак күптән беләләр иде. Конфедерациялар клубыга алдыннан минем турда мәкалә яздылар. Ә аннан соң Россия һәм Иран җыелма командалары арасындагы уен алдыннан без Виталий Мутко белән очраштык. Үзе дә даими рәвештә күнегүләр ясый, хәрәкәтләнергә якыннары ярдәм итә. Бүлмәгә килеп кергәч үк монда футбол фанаты яшәү аңлашыла. Спорт киемнәре, туплар һәм сувенирлар. Самое ценное для меня — это футболка Гёк Дениза, вот это вот. Хәзер Дмитрийның максаты дөнья чемпионаты уеннарын яктырту, ләкин аккредитация үтә алмаган. Шулай да җанатар паспорты әзер.
Для меня создали условия благодаря... Қазанда менім үшін барлық оңай мүмкінліклер де болдырылған. Мен матбуғат конференцияларында қатнашалам. Футболны тамашашы боларақ қарим. Дмитрий дүния чемпионатында қатнашашақ, әр жылма команданы біле үміті Россия футболшыларының өзіміздегі ойынларда шақ қатыруында. Илдар Сафиоллин, Данил Филатов, Яңағасыр каналы. Спортта да игілік қылуға да жетезілер. Татарстанның күміш волонтерлар харекеті ағзалары Қазанның жиденші бауалар қастанханасында Куршақ театр көрсетті. Забивайка дуслары білен есімлі спектакль бұйылғы футбол чемпионатына бағышланған. Игілік ұйышмасының бойында 4-ші шығышы сценарийінде. Өздері язған Куршақларының да өздері тіккен. Үлкен активистлар бүгін мүмкіндіктері шикілі бауаларының сүйіндірсәлер, ертегеден енді волонтер ролінде чемпионатқа әзірлене башлайшақлар. 19 мың квадрат метр майданда шешеклер, 20 мың куақ һәм 3 мың ярым ағаш. Мұнан тыш шешекке тірілген футболшы. Қазанны май озағына қадар шулай бізерге жиналар. Дүния чемпионатына башқала ешіл һәм шешекли шәһәргә үрләшек. Қойда һәм нишек итеп шешекләр арасында бүгін Озар Шаймардан ферді. Қазіргі вақытта біз сәрді тұртабыз. Алар біздің шер... ой ярым, ой бір ойдан соң... Дилә Тахватуллина бу үсентеләрне дөнья чемпионатына әзерле мундиаль вакытында алар шау чәчәктә утырачак, ә монысы якын көннәрдә шәһәр урамнарына чыгачак үсентеләр. Менә бу чәчәкләрне без февраль айларында чәчәбез, инде аларны монысы менә сальви, ә тегеләре кашпо на вертикальне озеленение утыртабыз аларны. Кайчан утыртачаксыз? Шәһәр урамнарына бер 10 көннән чыгабыз утыртырга. Май озағында Қазан мен шушындай шешеклерге көмілешек мақсус ішшілер аны барлығы 19 мен квадрат метрға утыртайшақ. Ама әтлеген хәр кем аны шахарны ешіліндіруге өзіршін күрталы ахи шоғы ішіг алдына шешек утыртып. Біз де қызметаші Бәлвина Минабаева білен өзіршімізіне күртірге болды. Хәрлі сағатта босын айзат. Амин. Манатыш Қазанның 20-ші урамында 3000 ярым шешек шүлмегі барлыққа келерге тиеш. Хазір Қазан арена стадионы янында қуақлар ұтыртыла барлығы 20 мың дәнеде. Тағын 3000 ярым ағаш, 7000 ярым квадрат метр майданда шерем жегешекләр. Центральный маршрут біздің футбол бетінде бейл. Футбол болған маршрутның бізі біздің дірсін әйткенде. Аэропорттан алып, мені бұл стадионға қадар. Шәһәрнең яшелләнуен Қазан халқы да көтә. Шешкәләр, яшеллек, ағашлар, матур болсын. Теге утыртқан насаждениелар бар, кешеләр, топтылар. Уважать итнеляр. Вообще хотелось бы много зелени увидеть ближе к жилым районам. Дөнья чемпионаты вақытында шәһәрдә 13 зур фигураларда барлыққа киләчәк, әле аларына ясый башладылар гына. Қазаны яшелләндерүдән футболчылар да читтә калмый. Менә бу ике футболчы сыны Қазанның декабристлар һәм Чистай урамы шатында урын алачак. Ә монда исә махсус яшелләндерелгән туп булачак. Футболшы сынының каркас үліші инді әзір сусивы системасы да құрылған. Хазір мен шушы араларға балшық туфырақ тутырып, аларыны шешеклерге көмешеклер. Яғни шешекле футболшылар болашақ. Ойза Шаймарданов, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Жиңуші үш қыз ТНВ хисабына КФУ-да оқиышақ бүгін біздің телеканалда Әйді ТНВ-ға конкурсы тәмамланды. Мақсатшын грант науыршы ознақай Хамелинина Горс қызлар ұтты. Үш турдан тұрған ярышты, 41 бала ижады ярышты, эссе яздылар, өзлерін кадрда тәқдим еттілер, танылған шәхіслерден интервью олдылар. Болашы қызметташларымыз білен Гүлнәс Сайфединова танышты. Біздің каналының зор студиясында бүгін көп санлы журналистлар Әйді ТНВ-ға проектін көзетіп, яқтыртып тұрушылар һәм жеңушілерін олар бірінші болып көрді. Диплом білен Яңағасыр телекомпаниясы акционерлік жәмғиетінің Әйді ТНВ-ға конкурсында жеңіп, КФУ-да оқу үшін мақсат грант ұтқан Алия Сабирова бөлекені. Оршадан Алия Сабирова өзін кадрда тұту, интервью алу, стендап язу кебек телевидение серләрен белә инде ул. Балалар телестудиясында шөгыльләнү нәтиҗә бирә. Алга карарга яратмыйм, барыбер күңелемдә өмет яшәде. Мин инде ышандым. Теләгем зур иде, шуңа күрә бик шатмын. Алияма аңа терәк булып килгән әнисе әллә укытучысы күбрәк шатлана әйтүе кыен. Башта бюджетный урыннар юк икән, бигәч бүтән елларны булган бит инде ул бик борчылган иде инде. Аннар бу конкурс килеп чыкты, җиңү килеп җитте. Без бик шат инде. Конкурс турында соң ишетеп, соңгы минутта өлгереп, иҗади эш язып җибәргән Сирина Сахапова финалга эләгермен дип уйламый. Җиңү миңа эләгүгә мин ышанып бетә алмыйм һаман. Белмим. Менә. 5-нче сыйныфтан шигырьләр яза башлаган Инзилә өчен телевидение зур хыял. Яңағасыр телерадиокомпаниясе хыялны чынбарлык итү мөмкинлеге бирде ди. ТНВ-дан син җиңдең дип шалтыраткач, чыннан да еларга да белмәдем, көләргә дә белмәдем. Үзен дә башта ышанмадым җиңүемә. Һәм менә бүген монда килеп, кулга диплом тоткачтың гына чыннан да
Булдырдым, булды шандым. Әлбәтте, біз аның білен бекінің ғұрғыланабыз. Рахмет. Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы гранты аларға юғары журналистика мәктәбендә бушлай оқу мүмкінлігі бере. Студент болғанша имтиханнарының оңышлы тапшырасы бар. Аннары телевидение һәм университет белән келешу имзалайсы қала. Конкурс шуның белән бетмей, біз ел сайын бұл конкурсын өткерешек, біз һәм яңа талантларын әзіләп, алардан журналист эшләп, менә бездә безгә кадрларны туплаячакбыз. Чөнки милли кадрлар мәсьәләсе хәзер бик актуаль. ТНВ аны шишуны үзеннән башлады. Гөлназ Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезнең һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исәнмен яшәгез. Бишенче халыгара Нәүрүз театраль белем бирү форумы тәкъдим итә. 30 майда Камал театры сәхнәсендә Колумбия театраль студиясының Федор Достоевский романы буенча куелган Чернобыль идиоты эксперименталь спектакле. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Кәрим Тинчурин театры сезне 22 һәм 30 май көннәрендә Гомер буе сине көтәм спектакленең премьерасына чакыра. Nissan дешевле на 21%! Да, если в автоцентре марка! Дарим небывалую скидку на новый Nissan. Сигнализация в подарок. Звоните 4-5-3-1. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Приглашаем в город Уфа на российский нефтегазохимический форум и международную выставку «Газнефтехнологии». С 22 по 25 мая 400 компаний России и стран мира, ведущие эксперты отрасли, ВДНХ «Экспо Уфа». 17 мая. Казань. Дворец спорта. Большой сольный концерт Элвина Грея в свой день рождения. Билеты на kassir.ru. Категория 6+. Пишите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы. Тапшырның иганәшесе җыелмалды җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әйтәсезме? Daniel Master моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Daniel Master, Казан, Востаньорам 23 йорт. Телефоны 2-667-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бүгелмә бауда оснакайда озу шамлытлы һава. Температура 18 градус җылы. Төньяк чыгышта түбән Кама, Актаныш, Лабугада кояшлы. Йон төшүмнәр көтелми. 17 градус. Төньякта Минзәле, Әгерҗе Менделеевскида ояз һәм йогынтымсыз. 17 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта болытлы. Йон төшүмнәр көтелми. 17 градус. Көньякын батышта Болгар, Бош, Үпрәлидә урыны белән яңгыр булу ихтимал. 23 градуска кадәр җылы булачак. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда озу шамлытлы һава. Йом төшүмнәр көтелми. 20 градус җылы. Алда көннәрдә күкне болытлар каплаячак, ләкин шулай ук җылы. Сезнең игътибарга тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруны иганәшесе Челны Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларына капиталь төзекләндерү хезмәте күрсәтә. К-700, К-701 тракторлары белән аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Қозанның шәшәк үстерүшеләре 15-16 май көннәрендә барығызны да химиклар сарайында узашак шәшәк ярмаркасына шақыра. Сәгат 10-нан 6-ға қадар утырту керек яраклары белән белгеш киңәшләрен алырға мөмкин булачак. Башкалабыз Казанда шулай кояшлы һәм яңгырсыз. Температура 19 градустан 21 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнчыгыштан талгын җил.
атмосфера басметрі күміш бұғанасының 757 мм дәшкелейді. Хауының шауыштырма шадымалыға 51%. Жердің магнит қыртыныш. Әлгі сағат кәмінәш олар сізіні хауатырышы білән Альбина Шығапы оданыштырды. Кейфлеріңіз қарша көтәрінкі болсын. Сау болығыз.